тумыштан бирелә, әмма аңа өйрәнеп була. Режиссер сәләтенең төбендә күзәтү сәләте ята. Гомумән, күзәтү сәләте һәм аңлы булу сәләте. Моңа миңа калса бөтен кешедә килә ала, әгәр алар ит ашамасалар. Может быть. Татарстанда кино төшерә беләләр, әмма алар барысы да Мәскәүгә китеп беттеләр. Әгәр кеше үзенең кадерен белә икән, ул китә үзенең сәләтләрен дальше ашырга. Шуның белән генә бәйле ул бары тик. Теге халкымны саттымнан түгел, просто кеше үзен табасы килә, пока кан йөри. Мин әле бәлки үсеп җитмәгәнмендер әле. Әпипә көтәргә. Ниндидер интеллектуаль фильмнар рәтенә керә торган фильм түгел бит инде бу. Шундый комедия, шундый әйтик, сынау үтеп карадык. Менә төшерә алабызмы икән без гади һәм аңлаешлы, менә шундый матур төшерелгән, кызыклы комедия төшерә алабызмы икән без? Фәлсәфәгә бәрелмичә, менә шундый авыр итеп төшермичә, кулны ныгытыр өчен төшерелгән проект. Менә Алла бирсә. Ну, майда үтә бит ул фестиваль, мин просто әйтмим сезгә кайсы елны була ул. Мин әле үземә шундый менә төгәл максат куйган юк, менә Кан фестиваленә эләгергә дип. Әгәр ул максатны куйсаң, һичкем дә эләгеп буладыр. Әмма безнең кысаларда менә 30 яшьтә мин әле үсеп җитмәгән, мәсәлән, шунчалык тирәнлектә дөнья күләм карарга гомумән индер проблемага. Моның өчен күбрәк укырга, күбрәк тыңларга, күбрәк карарга һәм күбрәк аралашырга кирәк. Нинди җырга? Бу иң мөһим сорау. Туган як? Туган як турында, ну, кыйбатрак була инде туган як турында. Теләк юк, ниндидер теге арзанлы клиплар ясарга, мәсәлән, бер шартына. Мин хәзер мөгаен бирә аламдыр анда. Ну, булай клипларда бер шартыннан берсе анда күп итеп акча эшләй аламдыр бәлки анда, әмма андый теләк юк, бар теләк теге, ну, сыйфаты үссен һәм сыйфат үскән саен безгә дә ниндидер авыррак үзебезгә ниләр куярга, задачалар куярга һәм шул задачаларны чишеп үсәргә, бар тик шунда гына безнең сорау. Безгә шул кирәк, безгә бүтән бер дә кирәкми. Кем генә төшермәсә дә фильмнарны бик әйбәт хәзер Татарстан өчен, чөнки безгә хәзер кирәк күләм индустрия чыгуы өчен, Чикерткәләр дә төшерсен, бәрәңгеле пәрәмәчләр дә төшерсен киноны, иншалла, бәрәңге пәрәмәч. Бүтән кеше төшерсен, күбрәк төшерсен, начар төшерсен, әйбәт төшерсен, мөһим түгел, менә хәзер экспериментлар кирәк. Нинди дә булса. Моны мин аңлаталам, то что мин ит ашамаган чакта вегетарианец идем. Ит ашаган чакларда мин вегетарианец дип әйтмидем үземне. Сәләт беләнме? Или сәләт минем белән ничек таныштымы? 2003 елда мин татар теле әдәбиятыннан беренче урын алдым республика күләм олимпиадада һәм анда килделәр дә чакырдылар сәләткә мин. Чөнки мин анда бетергеч ашадым. 26 түгелме? 25 миллионга мин төшерәм фильм. Алмашчылар турында. Аның бит акчасы юк. Тормышта иң төп аспектларын белсә, кайда мин кайтам, кайда мин үземне кеше итеп хис итәм, кайда мин үземне гомумән шәхес итеп хис итәм, кем белән мин иң фикерләр, иң беренче фикерләрем, иң тирән фикерләрем белән бүлешәм гаиләдә. Гомумән бит инде кайда мин маскасыз яши алам, кайда мин күзлегемне салам, кайда мин шапкамны салам, кайда мин гомумән бөтен әйберне салам. Кайбер чакта. Сез шундый кызыклы сораулар бирәсез, я не могу. Җәннәт минем өчен ул дөньядагы иң кызыклы кеше. Мине иң кызыксындырган әлеге вакытта. Бар кешедән дә күбрәк кызыксындыра торган кеше. Кызым Пәтәш. Җәннәт ул минем кызым, кешеләр. Белдегезме? Җәннәт мине өйрәтте якламаска.
Аннары өйрәтте йокларга. Аннары ул өйрәтте мине яңадан тормышка свежий караш белән карарга. Нишләп сызгырмаска? Менә сез әйтегез әле, мен каян чыкты ул сезнең төшенчәсен башыгызда? Каян чыккан соң сез бит должны, мин беләм, типа там татар халык мәкален, типа төнлә йокласаң бакага үреләсең, не знаю. Нурбәккә менә бирергә иде сезгә бу сорауны. Нигә син Инстаграмда телеңне күрсәтәсең дип, мәсәлән. Инстаграмда менә күрсәтә, анда теге язалар. Нигә син телеңне күрсәтәсең, матур түгел бит. Татар халкы алай телен күрсәтергә тиеш түгел. Алмаз Сәмигуллин телен күрсәтми бит. Син дә күрсәтмә дип шулай дип әйтәләр. Нурбәкнең дөньядагы иң ачу чыккан әйбере ул бит гомумән бик ачу чыган кеше түгел. Аңа шулай дип язгач, аның шарны просто. Понимаешь, шарны. Ничек инде, менә татар халкының иң төп авыруы шунда, чөнки итәк ул кысаларда яши, рамкаларда, установкалар. Татар халкы нәтиҗәдә шул установкаларга килеп бәрелгән халыкка әверелеп калды, понимаешь? Күзегезне ачып карасагыз, күрерсез, что татар халкы үзенең менә шул мәкаләләре белән бер бик караңгы һәм бик үк тәмле булмаган бер җирдә утыра. Безнең буын, миңа калса, менә мин сөйләшәм сезнең белән бу турыда. Димәк, без бу проблемалар турында уйлана алабыз. Әгәр без уйлана алабыз икән бу проблемалар турында, димәк, без аларны чишә алабыз. Менә без шуларны уйланып, аларны тартып чыгарып, ул бүтән кысаларны һәм установкаларны, аларны просто не то что киресенчә эшләргә тиеш, аңлап эшләргә тиеш. Нигә мин булай иттерәм бу очракта? Нигә мин шулай дип әйтәм? Нигә мин бу кешегә шундый мөнәсәбәт? Ул менә моның өчен түгел микән? Бу чыннан да шын менә дөньяда яшәүче, мәхәббәт белән тулы, гармониялы, бай, тирән кешенең хәрәкәтеме бу? Яки бу установка белән миңа бәйләнелгән менә шундый хәрәкәтемме минем? Дип һәр үзеңне анализ ясау бик мөһим. Сезнең психологыгыз Илшат Рәхимбай. Менә бу минем клиентым, кстати. Мин аны күп кенә әйберләрен тазарттым. Мин эзлим хәзер Алмашова фильмны эзлим. Төп герой беренчедән без хәзер менә октябрьдә төшерәбез тизер, шундый кыска аның атмосферный кадрларын продюсерлар белән эш итер өчен. Атта йөри белә торган, тирән фикер йөртә белә торган, камерадан курыкмый торган 12, 11, 13, 14 яшьлек шундыйрак малай кирәк. Битараф булмаган гомумән ниндидер проблемаларга, нинди проблемаларга мөһим түгел, фикер йөртү сәләте белән. Гомумән бу ала берсе зур фильм эзләнә, анда зур команда булачак. Дөньяга бәлки чыгарыла торган безнең Европада ниндидер дистрибьютор дусларыбыз бар. Төрек илләрендә ниндидер танышларыбыз бар. Алар аша зур ниндидер прокатный бу фильмны таратасыбыз килә. Теге фестивальләр өчен төшерелеп, шунда кайбер югалып, аннары интернетка чыгып китә торган түгел. Әгәрчә ниндидер шундый зур ниндидер тарихы булып, ул менә тарихта кала торган фильм булсын диде алар берсе. Галимҗан Ибраһимов Алмашова буенча, әмма әлбәттә инде ул фильм кино кануннары буенча, сценарий кануннары буенча хайран гына үзгәртеләчәк. Оскар. Барабан эченә тыккан курай. Җомга сөт, якшәмбе айран, чәршәмбе кофе, чәй юк. Җүнле чәй бармы соң монда? Кинорежиссура белән гаилә ул икесе бер үк әйбер вообще-то. Илшат Рәхимбай уйлап чыгарган афоризм. Начарлыктан этәрелеп түгел, яхшылыкка омтылып үсәргә кирәк. Кичә генә башыма килгән иде, язып куйдым. Шундый. Бер яңа афоризмым.